Илеш районы Юлдаш авылында туып үсеп, бүгенге көндә Сәйетқул авылында гомер итүче Корбанова Рәүфә Мөсхир кызының 60 яшьлек юбилей дип башлана чираттагы җылы эчтәлекле котлау хатыбыз. Бүген күркәм гомер тантанасы, язмыш билге куя үткәнгә. Туган көннәр белән шатлык, бәхет кабатланып килә көткәнгә. Бүген безнең өчен көтеп алган зур тантана. Кадерле әнкәебез, яраткан нәнәебезнең Рәүфә Мөсхир кызы Корбанованың гомер бәйрәме, 60 яшьлек юбилее. Кадерле без, бәйрәмең белән ихлас котлап, сиңа ныклы сәламәтлек, гаилә шатлыгы, җан тынычлыгы, бәхет, куанычлар белән тулы хәерле гомер, тигезлек телибез. Изге дөньяның барлык рәхәтләрен күреп, балаларыңның, оныкларыңның ихтирамында гомер юлдашың Рафинат абыебызның, яраткан карт әтиебезнең күңел җылысын тоеп, бергә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен киләчәктә. Якты ал таңнар, зәңгәр күкләр синең күңелеңне һәрчак яктыртсын, балкытып торсын. Таң җилләренең назысы, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа. Гыйнвар айы салкыннарында туган булсаң да, якыннарыңа, туганнарыңа, дусларыңа җылылык бирә торган кайнар йөрәгеңә тагын да көч-куәт өстәлсен. Кышкы тәрәзәләрдәге бизәкләрдәй күңелең матур, даладай киң булсын. 60 яшь ул нибары 60 кыш, 60 җәй һәм 60 яз гына. Йөзләрендә нур уйнап торганда, синең өчен ул гомереңнең җәе генә. Әле аның көзе дә, кышы да, кабат әбиләр чуагы да булыр. Үткән гомер кичкән елга, аны санарга түгел. Шигәгә кар кунган саен, язны яңарта күңел. 80 түгел, 90 түгел, нибары 60 кына. Күтәрелгән чагың гына гомерең балкышына. Балаларың буй җиткергән, оныкларың тирәңдә, янарыңнан да китмиләр, яратабыз диләрдә. Күрше тирә әби дими, апа дип дәшә әле. Шатлык чәчеп, бәхет урып, яшә дә, яшә әле. Бәйрәмеңдә иннәреннән кышып, килә сине тәбрик итәсе. Килә сиңа бәхет кенә, матур сүзләр генә әйтәсе. Син яшь әле әнкәй, чибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да. Иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күп, әнкәй, синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет, әнкәй, һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең эчендә диләр. Чын йөрәктән сине яратып, өнҗи бөртекләре дә ике оныгың, Азалия белән Рамир, олы ихтирам белән сине хөрмәт итеп, киленең Регина һәм барлык туганнарың, якыннарың исеменнән сагынып көтеп алган бердән-бер улың Рамис, яраткан кызың Ралена белән кияүең Артур. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәтебез булып, бәйрәмеңә ям өстәп, күңел кылларыңны моңландырып, яңгырасын синең өчен бары тик синең өчен генә сайлаган музыкаль бүләгебез дип хат юлларын тәмамлаганнар газиз балаларыгыз. Юбилейгыз котлы булсын, хөрмәтле юбилярыбыз, Рәүфә Мөсхир кызы. Эй гомерләр, эй син тормыш, катлауда кызыкта, кашып калып булмый икән, булмый сине узыкта. Моңаерга сәбәпләр юк, гомерләр үтсә үтсен, туар таңга шөкер итеп яшим дип йөрәк итсен. Моңаерга сәбәпләр юк, гомерләр үтсә үтсен, туар таңга шөкер итеп яшим дип йөрәк итсен. Әй гомерләр, әй син тормыш, төрле уйлар уйлата.
Алмаштырып йылата Мұңайырға сәбәплер юк өмірлер өтсә өтсін Туар таңға шүкір етіп яшим деп ерек кетсін Мұңайырға сәбәплер юк өмірлер өтсә өтсін Туар таңға шүкір етіп дәртләніп ерек кетсін Ömürler ey sin turmuş Bik de yakın kaderli Yaratıbla yaşıgeli Üzügelemik bağırını Mıngayırga sebepler yok ömürler ötse ötsün Tuvar tanga şükür edip yaşım deyip yürek gitsin Mıngayırga sebepler yok ömürler ötse ötsün Tuvar tanga şükür edip yaşım deyip yürek gitsin Ey ömürler, ey sin turmuş Alıp gitme yaşlıkını Yep yaş bulup kalıgalı Berge ötük ömürünü Mıngayırga sebepler yok ömürler ötse ötsün Tuvar tanga şükür edip yaşım deyip yürek ditsin Mıngayırga sebepler yok ömürler ötse ötsün Tuvar tanga şükür edip yaşım deyip yürek ditsin Tuvar tanga şükür edip yaşım deyip yürek ditsin Tuvar tanga şükür edip dertlenip yürek ditsin